Ок Калфак иҗтимагый оешмасының мөслим бүлекчәсе Шуганка авылында йын ыек башлар бәйләү буенча осталык дәресе уздырды. Йын сайлаудан башлап ыек баш бәйләүгә кадәр булган эшләрне хатын-кызларыбыз Шуганка мәдәният йортында үткән чарада искә төшерде. Жулганны инде бәйләгәндә шитен була ул, энәдән шумый бит ул. Бу жулган инде, ширакта булмый бит, шу шарада кыйлмый. Куллар да пеширамый дип әйтәм инде. Онсы шуңа гына инде аның. Жусаң әйбәтрәк инде жу. Бәйләгәндә дә бик носкилар бик матур чыга. Тормышында хатын-кыз һәр яктан да өлгер булырга тиеш ул. Аның кулыннан бүтән төрле эш тәкиләргә тиеш. Ул беренче тәрбияче дә, балаларын тәрбияли, аларны киендерә. Менә шуның өчен дә хатын-кыз яшьтән үк үзе тормышка әзерләргә тиеш. Менә безнең дә балачак шулай үтте. Бәләкәйдән үк әнкәйләр янында җүн язып, аны җирләп Носкилар бейләргә үзебезгә өйрәндек. Әниләр икешәр орчак йон җигерләгәч, безне утыртып, җепне катарга кушалар. Аны инде кичкенә бадыяннар бар, тимер бадыяннар. Шуңа менә шулай орчакны куеп, кичке якта шулай итеп җеп каталар. Бу ике орчакны берләштереп, шулай итеп менә җепнең ныклыгын арттыра. Алар инде кайбер вакыт кушалар инде ныграк кат дип, кайбер вакыт йомшаграк. Ныграк катылса инде бу носки, җын носки шыдан була. Жаграгын, яхшырагын табарга тырышабыз инде. Әйтеп кенә бәйләп куеп, шуннан дәвам итеп китәргә була инде. Әле ул менә улай иткәчтен кире тәгәрәптә төшеп китә. Чөнки дөрес урамаган буласың. Нык бетермәсәң, йомшаграк була. Әгәр бик нык бетерсәң, бик нык бетерелеп үзлектә төшәргә бик мөмкин. Дөньядагы вазгыять шуңа бәйле җирлегебездәге хәлләр белән район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марина Бадреттинова таныштырды. Мөхтәсибәтнең хатын-кызлар белән эшләү бүлеге җитәкчесе Эльмира Хафаева күңелләргә тынычлык исемле вәгазь сөйләде. Ак Калфаклылар утырышына Азнакайдан, Буралы авылыннан да кунаклар килгән иде. Җылы очрашу шигъри юллар белән бизәлде. Шуганкада бүген бәйрәм. Бәйлиләр икән шөлкә. Буралыдан җәяү килеп, өлгердем көчкә. Аппак матур шөлкәләрне кисәм килешер микән? Үзем кими сезгә салсам, барып ирешер микән? Ак Калфаклылар утырышында бер төркем райондашларыбызга оешманың рәхмәт хатлары, истәлек бүләкләре тапшырылды. Иң яшь, иң өлкән катнашучылар да бүләкле булды. Чара мул чәй табыны артында дәвам итте. Семинарда тирәк авыллардан Ак Калфакның шириннары катнаштылар. Без инде бераз гына онытылып барган йон җигерләү, җеп кату, ыек баш бәйләү һөнәрләрен искә төшердек. Бүген чарада катнашкан зур йөрәкле, бүгенге вазгыятькә битараф булмаган Ак Калфаклыларга ихлас күңелдән рәхмәтләремне җиткерәм. Тирәк авыллардан килгән ханымнар үз җирлекләрендә дә шундый чаралар үткәрергә, укучы кызларга да үрнәк күрсәтергә вәгъдә итеп таралыштылар. Ыек баш бәйләү акциясенә теләге булган һәркем катнаша, үз өлешен кертә ала. Бәйләнгән ыек баш бияләйләрне мизгел яшьләр үзәгенә китерергә мөмкин. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.